Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ecmaîn, amma ba'd. Ошбу дөньяларны юктан бар кылып, һәр даим инде үзенең иксез-чиксез ни'мәтләре белән ни'мәтләндереп торучы, ризыкландыручы Җанабы Хак Аллаһ субхана ва таалагә иксез-чиксез хәмд сәнәләребез, шөкранәләребез булса ярар иде. Һәм дә аләмнәргә рәхмәт булып җибәрелмеш, һәр даим өммәтем, өммәтем дип кайгырып торган сөйгү пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түрләреннән чыгып торган даими рәвештә салават шәрифәләребез ирешсә ярар иде. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә янә Сәйидул Әйям җомга көннәрендә фәсау иля зикрилләһ, Аллаһ Тәгаләнең әмерләренә буйсынып, без шушында җыелыштык. Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә инде адымнарыбыз саен кимчел гөнаһ хаталардан арынырга насыйплардан кылсын, һәм дә шул ук адымнарыбыз саен инде изгелекләребезне һәм дә дәрәҗәләребезне арттырырга насыйп вә мияссәр әйләсен. Әлхәмдүлилләһ, хөрмәтле дин кардәшләрем, инде шушы дөньяда яшәгәндә, инде адәм баласы берәр эшнең нәтиҗәсе хәерле булуын тели икән, һәр беребез беләбез, иң яхшы эш нинди очракта эшләнә, әгәр дә инде ул эш күңелең белән эшләнә. Ягъни күңелең белән бирешеп, әгәр дә берәр эшне эшлисең икән, ул вакытта инде инде күркәм нәтиҗәгә ирешәсең. Нәкъ шулай ук инде хәмидләребезне әйткәндә, Аллаһ Тәгаләгә шөкрәнә белдергәндә, әгәр дә тел белән әлхәмдүлилләһ дибез икән, һәм дә шуңарга катылып, әле йөрәгебез дә Аллаһ Тәгаләгә әлхәмдүлилләһ дия икән, ул очракта инде хәмидләребез тулы мәгънәдә булачак. Чөнки инде Аллаһ Тәгаләгә шөкер итү ул тел белән генә шөкер иттем дигәнне аңлатмый, инде күңелең белән инде шушы шөкранәгә кушылып әйтүең иң хәерлесе. Һәм дә шулай ук инде гыйбадәтләребез дә, безнең һәр көнне кылган намазларыбыз да. Безнең максатыбыз шушы намазларыбыздан инде бер физкультура ясау гына түгел. Ягъни тордың, утырдың, иелдең, яттың гына түгел. Инде шушы намазларыбыз, шушы гыйбадәтебез әлбәттә шулай ук инде тәнебезгә рухыбыз да кушылырга тиеш. Һәм дә шушы рухыбызның кушылуы өчен намазда ни укыганнарыбызны аңларга кирәк. Ягъни нәрсә әйтәбез телебез белән, тел генә селкенеп тормасын, күңелебез дә кушылып намаз кылсын өчен, әлбәттә, ни әйткәннәребезнең мәгънәсен аңларга кирәк. Һәм дә инде иң күп әйтә торган намазларыбызда укыла торган сүзләребез һәм дә сүрәбез, ул да булса Фатиха сүрәсе. Һәм дә бүген вәгазебездә инде шушы намазларыбыз тагын да камилрәк булсын дип, намазларыбызда 5 вакыт намазларыбызда һәр бер рәкәгатьтә ни укыганыбызны аңлар өчен шушы күркәм бөек сүрә хакында, Фатиха сүрәсе хакында сөйләшеп китәчәкбез иншалла. Фатиха сүрәсе, хөрмәтле җәмәгать, исеменнән үк билгеле, инде гарәп телендән, инде фатаха фигыленнән килә һәм дә ул аңлата ачуны дигәнне. Ягъни ачып җибәрүче сүрә булып тора. Тикмәгә түгел инде ул сүрә Коръәннең башында беренче булып тора. Ачып җибәрә бөек Коръәнебезне, хатымнарыбызны кылганда иң әүвәл шушы сүрә белән башлап җибәрәбез. Һәм дә аның башка исемнәре дә бар. Ул да булса Уммул Коръән, Коръәннең анасы булып тора. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисләрендә карасак та, иң өстен сүрәне сиңа сөйлимме дип бер сәхабәсенә мөрәҗәгать иткәндә, Пәйгамбәрбез дәвамында әйтә, ул да булса ди, Фатиха сүрәсе ди. Һәм дә шулай ук әйтелә, әгәр дә инде мизанның бер ягына Фатиха сүрәсе куелса, икенче ягына үлчәүнең калган Коръәннең башка сүрәләре куелса, Фатиха сүрәсе мизанда өстенрәк килер ди. Хәтта ки 7 тапкыр өстенрәк килер дип китерелә торган риваятләребез бар. Һәм дә шулай ук ул да булса Кәнз сүрәсе, ягъни бу бер хәзинә сүрәсе булып тора торган бер сүрә. Чынлап та мәгънәләре ягыннан да, яшерелгән мәгънәләре ягыннан да бу бер хәзинә булып тора. Безгә бирелгән олы бер хәзинәләрдән шулай ук. Инде моңа дәлил булып тора торган инде хәдисләребез бар. Исра вәл Ми'раҗ кичәсендә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә дүрт бүләк бирелә, башка өммәтләргә бирелмәгән. Һәм дә нәрсә дип китерелә? Ул да булса гаршның астында булган хәзинәләреннән бирелгән бер хәзинә. Башка дин әһелләренә, башка кавемнәргә бу ни'мәт бирелмәде. Ул да булса дүртесенең беренчесе булып хәдистә килә Фатиха сүрәсе. Икенчесе Аятел Көрси, өченчесе Бакара сүрәсенең соңгы ике аяты Аманар Расулю дип башланып китә торган, һәм дә инде дүртенчесе ул да булса Кәүсәр сүрәсе. Менә шушы дүрт әйбернең арасында күрәбез Фатиха сүрәсе дә. Шуңа ул инде бер хәзинә булып тора торган бер сүрәләрдән безнең өчен. Шулай ук бу Шифа сүрәсе. Чынлап та, хөрмәтле җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хакында да әйтә, фиһа шифаун мин кулли даин. Аның эчендә ди, Фатиха сүрәсендә һәрбер хасталыкка шифасы бардыр ди. Үлемнән тыш һәрбер хасталыкка шифасын табып була ди. Кайберләр әйтергә мөмкин, укыйм, укыйм да шифасы юк диләр. Безнең укуыбыз нинди рәвештә соң? Башта бөтен даруны кабып бетерәбез. Бөтен даруны кабып бетергән, әй, ярар, ичмасам Фатиха сүрәсен укып карыйм әле, әлхәмдүлилләһи раббил аләмин дип. Ни күңел юк, ни ни юк, ягъни хөрмәтле җәмәгать, әлбәттә, монда сүз бара тулы иман белән, үзеңнең гыйбадәтең камил яктан булуың белән, салих бер колларның укулышында моңарда шифа бар. Шуңа күрә телибез икән укуыбызда Фатиха сүрәсендә дә шифа булсын икән, үз өстебездә эшләргә кирәк. Телләребез чыккан шушы сүрәләр, авызларыбыз пак булырга тиеш, мәгънәви яктан да пак булырга тиеш. Теге гайбәт сөйләдең, сөйләдең дә Фатиха сүрәсе укып шифа эзләп утырма. Гыйбадәтләрен камилләштерергә, телләреңне, авызларыңны сакларга, йөрәгеңне чистартырга һәм дә моңардан соң инде укыганнан соң да шифасы була. Моның дәлилләре бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм чорында Абу Саид аль-Худри радияллаһу анху хакында китерелә. Бу Бухари Муслим җыентыгында да, Муслим җыентыгында да, инде Абу Даудта да китерелә торган хәдисләрдән. Абу Саид аль-Худри дип берсендә безне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер җирлеккә юнәлдертте, юллады. Юлда барганда без бер җиргә утырдык, һәм дә кырыйда бер кавым бар иде, ди гарәпләрдән. Без алардан безне мусафир итәргә сорадык, ягъни учаклары кырыенда утырырга, бергәләшеп утырырга, ягъни безне кабул итсеннәр дип сораган идек алардан, ди. Алар безне юк, кабул итмибез диделәр. Без алардан читтәрәк бер җирдә урнаштык, ди. Кич җиткәч, ди, аларның җирлегеннән инде безгә бер юлчы килә. Бер вәкилләре килеп әйтә, безнең патшабызны чаян тешләде, ди. Һәм дә чаян тешләгәннән соң инде берәгезнең моңарга шифасы бармы, ди. Юлы укыпмы, ничек булса да шифа юлын таба аласызмы, ди. Әйе, мин таба алам, ди Абу Саид аль-Худри. Җавабын кайтара, әйе, ди, мин ул, ди. Әмма, ди, миңа, ди, 30 бәрән бирмәсәгез, ди, мин бу эшкә тотынмыйм, ди. Ягъни кабул итмәделәр бит. Мусафирлыкка сорадылар, кабул итмәделәр, болай гына укымыйм, ди. 30 бәрән бирсәгез, ди, укыйм, ди. Шифасын табабыз, ди. Бирәләр, ризалашалар. Абу Саид аль-Худри китә, шушы тешләгән җир өстенә 7 тапкыр Фатиха сүрәсен укый. 7 тапкыр Фатиха сүрәсен укыганнан соң өфли өстенә. Өфләгәннең дә хикмәтләре бар, хөрмәтле җәмәгать, китапта өфләгәндә теге кешене төкерек белән тутырырга кирәк түгел инде. Әмма өфләгәндә әз генә суы да чыгарга тиеш, ягъни урта юлы булырга тиеш. Әз генә инде шушы, чөнки укыган селәгәйдә дә шифасы бар. Теге балаларны өфләп бетермәс, кайбер балалар хәзрәтләргә килергә куркалар, ул минем өстемә төкерә дип. Шуңа күрә хикмәт белән генә әкрен генә өфләгез. Һәм дә инде өфләгәннән соң, шушы 7 тапкыр Фатиха сүрәсен укып өфләгәннән соң шифа таба, шунда ук шифа таба. Ягъни вакыт сүрмичә шифасын таба. Һәм дә бәрәннәрен алганнан соң Абу Саид аль-Худри әйтә, эчебезгә бер шик туды, ди. Менә шушылай укып укыганнан соң, менә шушы Коръән өчен мал алганыбызда бу мал безнең өчен хәләл микән, юк микән дип шик туа эчебездә. Һәм дә кайткачтан пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән сорадык ди. Сораганда да пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, каян белдең ди моның шифасы бар икәнен ди. Әле ягъни хәдис әйтмәгәннәр и моның шифасы бар хакында. Каян белдең ди? Моның шифасы бар икән, чынлап та ди Фатиха сүрәсендә шифа бар ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Һәм дә әйтә, бу малларыгыздан ашагыз ди, миңа да бер өлешен бирегез ди. Ни өчен пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенә дә өлеш ала? Күрсәтер өчен. Ягъни бу былай итеп алынган мал хәләл икәнен пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзе дә ашап күрсәтә. Ягъни монда харамлыгы юк икәнлеген. Һәм дә күрдек, хөрмәтле җәмәгать, чынлап та шифалары күп, моның хәдисләре күп, вакыйгалар булган тарихта күп. Шушы җомгага әзерләнгәндә дә тәфсирне ачкач, хөрмәтле җәмәгать, бу Фатиха сүрәсе хакында 100дән артык әле миндә булган тәфсирдә. 100дән артык бит карап чыктым монда әзерләнер өчен. Һәрберсен сөйли башласаң, безнең җомгагыбыз да кичкә кадәр утырачакбыз шушында. Шуңа күрә чынлап та, хөрмәтле җәмәгать, чын күңелдән укылган очракта Фатиха сүрәсендә шифа бар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, хасталыгыгыз бар икән, шифасын табыр өчен укыгыз, үзегезнең өстегезгә дә өфләгез. Үзегезне дә үзегез өшкерегез. Һәм дә инде инанып укыгыз. Әй, булырмы, булмасмы дип укымагыз. Булыр. Аллаһ Тәгалә шифаны бирүче. Изге күңелдән, я Раббым, шушы хасталыгым бар, шушы хасталыгыма шифасын бир. Фатихасын да укыгыз. Табибыгыз дару язды икән, дарусын да кабыгыз. Ягъни дарусында да шифасын Аллаһ Тәгалә бирүче. Әмма инану белән шифасын Аллаһ бирүче. Иншалла миңа шифасын бирә. Өметегезне кисмәгез, хөрмәтле җәмәгать. Нинди хасталыгыгыз бар икән, өметегезне кисмәгез. Хәтта ки рак белән киләләр, инде табиблар әйтәләр, менә шушылай бетте, өметең юк дип. Инде андый кешеләргә дә өмет бирергә тырышабыз. Чөнки һәрбер хастага шифасы бар. Һәм дә бигрәк тә ашавыбызга кара. Кат-кат әйтәм, ашавыбызны карарга кирәк. Бигрәк тә мөселман булгач, әйттек бит, сәхабәләр ашыйсы килгәндә генә ашыйлар иде, торып киткәндә дә аш килеш торып китәләр иде өстәл артыннан. Әйтеп киттек, әйе, шифасы бар. Һәм дә бу сүрә, хөрмәтле җәмәгать, инде Коръәннең башында килә, Мәкки сүрәләреннән килә. Моның хакында да әйтеп китик тиз генә. Бар Коръәндә Мәкки һәм дә Мәдәни сүрәләр, ягъни Мәккәдә иңеше һәм дә Мәдинәдә. Моның мәгънәсе нәрсәдә? Мәдинәдә тыш иңгән сүрәләрдә дә Мәдинә дип язылган сүрәләр бар. Моның мәгънәсе шунда. Хиҗрәт кылуга кадәр Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә иңгән сүрәләр Мәкки дип атала, хиҗрәттән соң иңгәннәре Мәдәни дип карала. Хәтта ки Мәккәгә кайтканнан соң иңгән булса да инде шушы сүрәләр барыбер Мәдәни дип санала, әгәр дә ул хиҗрәттән соңра иңгән булса. Фатиха сүрәбез, хөрмәтле җәмәгать, 7 аяттан тора торган сүрәләрдән. Бу безнең мәзһәбләр арасында булган бер ихтилаф булган бер мәсьәлә. Саны 7. Бөтен галимнәр моңарда бер саны 7, әмма каян башланып китә Фатиха сүрәсе, галимнәр арасында ихтилаф бар. Безнең ханафиләргә күрә, Ханафи мәзһәбендә Имам Абу Ханифа, аңа иярүчеләр һәм дә шулай ук Мәдинә җирлегендә, Басра җирлегендә, Шам җирлегендә яшәгән галимнәр, курралар нәрсә диләр? Бисмилла ул Фатиханың беренче аяты түгел диләр. Бисмилла ул аерым иңгән аят, сүрәләрне аерып тора торган, бер сүрәдән икенче сүрәне аера торган бисмилла ул сүрәдән тыш. Илля мәгәр Нәмл сүрәсендә генә бисмилла уртасында бар, 30 аятында ва иннәһу бисмиллаһир рахманир рахим Сулейман алейхиссәламнән килгән хатта Балкис нәрсә дип укый? Ва иннәһу бисмиллаһир рахманир рахим дип бисмилла белән башлана торган хатны укый. Анда ул сүрәнең өлеше булып тора. Башкаларында аерым диләр дип китерелә. Моның дәлиле бар Ханафи мәзһәбендә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хәдисе. Кудси хәдисләрдән Пәйгамбәребез әйтә, бу Абу Хурайра радияллаһу анһудан килгән хәдис. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Аллаһ Тәгалә әйтте дип башлана кудси хәдисләрдән. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин ди Фатиха сүрәсен ике өлешкә бүлдем ди, берсе минем өлешем, берсе колымның өлеше ди. Әгәр дә ди, һәм дә анда бар ди, колымның сораган әйберләре бар ди. Әгәр дә минем колым ди, Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин дия икән, ул ди миңа хәмд китерде ди. Шөкранәсен кылды ди. Раббыбыз әйтә, ягъни без бу сүзләрне әйткәннән соң Аллаһ Тәгалә әйтә, колым миңа шөкранә кылды ди. Ар-Рахманир-Рахим дигәннән соң Аллаһ Тәгалә әйтә, колым миңа сәнә китерде. Колым мине мактады ди. Малики яумиддин дигәннән соң, колым ди, мине бөекләде ди. Ягъни бөек дәрәҗә миңа күрсәтә ди. Минем бөеклегемне аңлап, бөек дәрәҗәсен миңа карата күрсәтә. Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн дигәндә, бу ди минем белән ди колымның арасында һәм дә монда колымның сораган үзенә карата әйберләре бар. Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн һәм мәгънәләрен сөйләячәкбез дәвамында. Сиратал иһдина сиратал мустақим. Шулай ук бу инде сиратал лазина ан'амта алейхим гайрил магъдуби алейхим валаддалин дигәндә монда колым белән минем арамда һәм дә шулай ук монда колымның инде сораган әйберләре бар дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Менә шушы хәдистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәдисне Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин белән башлый. Бисмилла белән башламый, Әлхәмдүлиллаһ белән башлый. Сахих хәдисләрдән шуңа инде галимнәребез әйтә, Фатиха сүрәсе Әлхәмдүлиллаһи раббил аламиннән башлана. Менә бу Коръәннәрдә менә бу зәңгәр тора, гарәп басмалары карасагыз, анда бисмилла дигәндә бер дип тора сон. Казан басмаларын карасагыз, Казан басмасында бисмилла дигәндә бер дип тормый. Менә бу баскалар гарәп илләрендә алар Шафии мәзхәбенә карата бастырылган. Ханафи мәзхәбендә бисмилла дип башланмый, әлхәмдүлиллаһтан соң беренче дип тора. Кайдасын 7-нче аят дигәндә сиратал лазина ан'амта алейхим аерым бер җөмлә, гайрил магъдуби алейхим валаддалин аерым бер җөмлә дип инде безнең галимнәребез бүлә. Бу бер мәсьәлә сезгә инде өстәмә гыйлемегез булсын дип шушы җомгадан аңлатып китә. Сораучылар булды чөнки моның хакында, шуңа күрә җомгада моның хакында да әйтеп киттем. Инде сүрәбезгә кайтканда, хөрмәтле җәмәгать, бисмиллаһир-рахманир-рахим дип башлана сүрәбез. Һәм дә бу сүзләребез бөек бер сүзләр. Моның хакында аерым китапта карасагыз, йөзләрчә бит бар шушы бисмилланы генә ачыклый торган. Әйтеп китәм генә, хәдисләрдә китерелә, бисмилласыз башланган эш нақис, там мәгънәдә булмас дип, бәрәкәте булмас дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Шуңа күрә эшләребезне башлыйбыз икән, бисмиллаһир-рахманир-рахим дип. Бигрәк тә инде намаз хакында барганда, укыганда һәрбер хәрефнең хакын биреп укыгыз. Безнең хәзер мәгънәсе хакында дәресебез, җомгабыз. Мин монда һәрбер хәрефен аңлатып тора алмыйм. Әйтеп киткән идем, моның өстендә эшләүчеләр, теләүчеләр булса, килеп мөрәҗәгать итегез. Фатиханы өстендә инде хаталарыбыз күп, һәммәбездә бар, шуны үзгәртергә кирәк. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Хәмдләр булсын галәмнең Раббысына. Хәмд әйтү, ягъни Аллаһ Тәгаләгә шөкранәләр җиткезү кемгә? Кимчелекләрдән пак булган һәм дә иң күркәм сыйфатлар белән сыйфатланган Аллаһ Тәгаләгә, Раббил аламин, галәмнәрнең Раббысына. Бу дөньяларны юктан бар кылучы, безләрне юктан бар кылучы. Инде хәбәрләрдә китерелә, 18 мең галәм бардыр, һәрберсен яратучы Аллаһтыр һәм дә шуңа Раббыбызга хәмдләр булсын дип без әйтәбез. Шулай ук хәмд бөек сүзләрдән әйтеп киттек, тел белән генә түгел, йөрәк белән дә хәмд итәргә кирәк. Ар-Рахманир-Рахим дип китерелә. Ар-Рахманир-Рахим икесе дә бер мәгънәгә якын булган исемнәрдән. Әмма аермасы нәрсәдә? Ар-Рахман мәрхәмәтле булган кемгә карата? Бу дөньяда бөтен кешегә карата. Кәфир булсын, динсез булсын, мөмин булсын, мусульман, ягъни ышанучы булсын, ышанмаучы булсын, зөлем кылучы булсын, мәзлум булсын, кәфир булсын, динсез булсын, динле булсын, һәрберенә карата Аллаһ Тәгаләнең мәрхәмәте бар бу дөньяда. Чөнки күрәбез, күпме гөнаһ кылучылар бар бу дөньяда, Аллаһ Тәгалә аларны җиргә батырмый, юкка чыгармый, башларына таш төшерми. Аллаһ Тәгалә кыямәт көнен көтә. Менә бу бөтен кешегә карата. Ар-Рахим исә ул Аллаһ Тәгалә мәрхәмәтлеге кыямәт көнендә фәкать мөминнәргә, мусульманнарга, инанганнарга, диндә булганнарга карата гына. Динсезләргә карата анда артык Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булмыйчак, анда инде Аллаһ Тәгалә газабы булачак. Малики яумиддин. Кыямәт көненең патшасы. Дин көненең патшасы, моның мәгънәсе инде кыямәт көне. Ягъни монда кешеләрнең нинди диндә булганнары ачыкланачак һәм дә хәбәр булачак хак дин көне. Инде Аллаһ Тәгалә шушы көннең патшасы. Ни өчен Мәлик яумиддин китерелә? Ни өчен кыямәт көненең патшасы диелә? Ни өчен дөньяның патшасы китерелми? Аллаһ Тәгалә бит бу дөньяның да патшасы, шулай бит? Буның бер-беребезнең дә шиге юк, шиге юк моңарда. Аллаһ Тәгалә бу дөньяның да патшасы. Әмма бу дөньяда кайбер әйберләрне Аллаһ Тәгалә безгә тапшырды. Ягъни без кайбер әйбердә сайлый алабыз, кемдер идарә итә ала, каядыр идарәчеләр бар, кемдер ниндидер өлештә идарә эшләре тапшырылды бу дөньяда. Әмма Мәлик яумиддин кыямәт көнендә андый әйбер булмыйчак. Патша бер генә була, Аллаһ Тәгалә бөтен әйбер белән идарә итәчәк тә анда Аллаһ Тәгалә. Шуңа Мәлики яумиддин. Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн. Сиңа гына гыйбадәт кылабыз һәм дә синнән генә ярдәм сорыйбыз дип Аллаһ Тәгаләгә әйтәбез. Гыйбадәт кылуның тәм мәгънәсе нәрсәдә? Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу һәм дә Аллаһ Тәгалә ярдәм сорауның мәгънәсе тәфсирдә китерелә. Тәм рәвештә бөтенләй башыңны иеп, күңелеңне иеп Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу. Моның мәгънәсе, төп мәгънәсе шунда. Бөтенләй үзеңнең тәкәбберлегең, нәфсеңне басып, үзеңнең үзеңнең минлегеңнән юкка чыгарып, юк үзеңне мин-мин дигәнне Аллаһ Тәгаләгә юнәлеп, башыңны иеп, бөтенләй буйсынып. Бу коллыкның инде күрсәткече булып тора. Һәм дә инде иһдина сиратал мустаким. Без Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, я Раббым, мине туры юлга күндер дип. Хак юлга мине бастыр дип. Хак юл нәрсә ул? Ул да булса Коръән юлы. Ул да булса шәриатыбыз. Ул да булса Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәте. Ул да булса безнең галимнәребезнең күрсәткән, ачыклап биргән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең юлы. Менә бу хак юлдыр. Һәм дә дәвамында әле ачыклап та нинди юл ул? Сираталлазина ан'амта алейхим. Шундый юлга ан'амта алейхим, син ни'мәтләндерелгән кешеләрнең юлына бастыр ди без. Туры юлга бастыр. Нинди юл ул? Син ни'мәт иткән колларыңның юлына. Кемсен ул ни'мәт ителгән коллар? Коръәннең иң күркәм тәфсире ул аятлар белән тәфсир китерү. Моның да башка бер аятында ачыкламасы бар. وَمَا يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا ذَلِكَ فَضْلٌ مِنَ اللَّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ عَلِيمًا. Шушы аятта Аллаһ субхана ва тааля әйтә: Кем дә кем Аллаһ Тәгаләгә итаать итте, һәм дә шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә итаать итте. Аллаһка итаать фарызларга буйсыну, Пәйгамбәребезгә итаать аның сөннәтләрен үтәү. Кем дә кем итаать итте, шуларны Аллаһ Тәгалә улайка мааллазина ан'ама Аллаһ, алар шул кешеләр белән булыр, кемнәрне Аллаһ Тәгалә ни'мәтләндерде. Кемнәрне ни'мәтләндерде? Санап китә Раббыбыз: Минән нәбиина, нәбиләр, пәйгамбәрләр, вассадикин, садиклар, тугры сөйләүчеләр. Үз иман иттем дигәннән соң шушы сүзләрендә ялганламыйча иман итеп гыйбадәтләр кылучы, ваш-шухадаи, шаһидләр булып китүчеләр, вассалихин, салих булган изге коллар. Ва хасуна улайка рафика. Менә алар белән дус итү иң күркәм дуслык ди Аллаһ Тәгалә. Менә иң хәерле дуслар кем? Шушы кешеләр. Бу дөньяда һәм дә ахирәттә бигрәк тә. Аллаһ Тәгалә алардан безне аермасын иншаллаһ. Һәм дә Аллаһ Тәгалә әйтә, менә бу Аллаһ Тәгаләнең ни'мәтедер. Һәм дә Аллаһ Тәгалә безгә белүче буларак җитәрлек. Гайрил мәгъдуби алейхим дәвамында аятның ахырында Фатиха сүрәсенең ни'мәт, ни'мәтләндерүчеләрнең юлына гайрил мәгъдуби, әмма гадап иткәннәрнең юлына итмә, гадап иткән, ягъни газапландырган, аларга газап китерелгән кешеләр, монда инде яһүдиләр дип тә тәфсирдә китерелә, ягъни яһүдиләр юлы белән алып барма. Һәм дә валаддалин, һәм дә далаләттә адашканнар юлына безне бастырма дип, Ул да булса насаралар, христианнар хакында шушында сүз бара. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә һәммәбезне дә шушы хак юлга бастырсын, сиратын мустәкыйм юлы белән алып барсын. Ни'мәтләндерелгән коллары арасыннан безне сайлап алып, шушы юлдан алып барсын, шушы гадап кылынган һәм дә далаләттә ялгыш юлда булган кешеләрнең юлыннан Аллаһ Тәгалә безне аерсын, иншаллаһ. Һәммәбезгә дә инде гыйбадәт кылганда, намазларыбызны укыганда, шушы сүрәне укыганда инде бу көннән соң инде йөрәгебез белән дә укырга насыйп вә мияссәр әйләсен.